Өйдә табак тутырып бәрәңге пешергәннәр. Мин эттән яман ашыкканмын. Үзем бия турында туктамый һаман сөйлим. Әнкәй бер көлә, бер ачулана. Сиңа ахры ач җине кагылгандыр. Торсаң шул, ятсаң шул. Бер белгәнең шул булды ди. Шул чак Фәхринең зур улы Сәпәр урам як тәрәзәдән баш тотты да ут чыккан кебек акырып җибәрде. Закир, Закир, сөенче, бурлы бияң кылынлады ди. Ни эшләгәнемне белмәдем, әни аптырап. Ой, бу бала харап була инде шул мал өчен, дип кычкырып калды. Әткәй, әйдә тизрәк бия кылынлаган.